Хәерле кич, кемгәдер иртә, кемгәдер көн. Акбарс бүген уйнады. Ни Новосибирск шәһәрендәге Сибирь белән. Мин аны исемдә әле студент чагымда ул шул Сибирь дигән мәсәлән, Акбарс, Салават Юлаев, тагы нинди командалар бик көчле иде санала, арасында шул көчлеләр арасында санала иде. Инде башкортлар белән татарлар инде алда бара, гел артка калмый, ә менә бу Сибирь хәзер инде 8 урынга көрәшеп ята инде шул теге Шарык, ягъни Көнчыгыш лигада. Шул бүген инде утырам иркенләп, мин әйтәм, кич белән гел бер дустым бар ул, сәгать теге биштәме килә. Хат кайсы вакытта шул биштә килә, ие, кызы монда футбол уйный, шуңа күрә ул теге стадион янында шул кызы футбол уйнаган чакта ул тренировка вакытында я төрк кафесында утырабыз чәй эчеп, я миңа киләбез. Миндә чәй эчеп утырабыз, күңел ачып. Нигә дисәң, миндә, чөнки ул әйдә очрашыйк ди, мин әйтәм, тапкансың вакытын. Тап менә бит безнең хоккейчылар уйнап ята Ак Барс, мин әйтәм. Ничек, мин әйтәм, көне килеп тора, сәгате килеп тора ничә тапкыр. Мин аңа сөйләдем, элек ел саен азербайҗаннар мине Наврузга чакыралар иде. А, Навруз булдымы әллә? Әллә шул аларның общинаны, общинада Навруз уздырдылармы әллә? Шул бернинди бәйрәм булды инде шунда. Ел саен менә ышанмассыз, ул бездә плей-офф бара. Мин кызыксынам, Ак Барс яхшы уйный шундый. Ул ничә тапкыр бит кубок алды шунда. Шул сәгать, шул көндә хатта, шул көнгә килеп чыга аларның бәйрәме ел саен. Анда мин чакыралар инде. Концерт, шул теге җәмгыять общинасы җыйнала, концерт һәм инде шунда кафедамы, ресторанда утыралар. Мин инде мин уйлап торам, миңа бит концертны видеога төшерергә кирәк. Әле кем кызыксына, Азербайджанская община, азербайджанцы Татарстана дип җыйса, Татар Cinema International бик еш-еш очратыр шул видеоларны. Шуны аптырап торам ел саен. Хәзер инде алар менә уздырмый, хәзер э, уз, уздырмый, а инде Акбарста плей-оффта шул вакытта шул көнне уйнамый башлады. Алар менә гел 21 мартмы бер бәйрәм булды инде общинаны. Шунда гел чакыралар иде. Менә ул көнне килеп торадыр Акбарс уйнаган бик мөһим матч, очрашу. Һәм шул сәгатьләре менә килеп тора. Сәгатьләре бер ике-өч сәгатькә иртәрәк тә түгел, соңрак та түгел. Тап шул менә алар концертлары башлана, шул вакытка мин дә чакыралар. Шул вакытта аптырап нишләргә белмичә, мин инде инде карыйм, карыйм да ярты уенны инде ничек инде сукрана сукрана чабам тизрәк. Э, анда бар инде безнең халыклар дуслыгы мәдәният йорты Чишмә дигән. Шунда. Менә бу юлы да э, гел шул мин хоккейны кич белән рәхәтләнеп карыйм, әйтәм, Ак Барсны шул мизгел миңа шалтырата да бер дусым я берәү менә шул сәгатьләренә килеп тора, көненә хатта килеп тора. Бүтән вакытта әле атналар буенча Ак Барс уйнамады. Төрле сәбәпле. Ул вакытта бер кайда чакырмыйлар иде. Шунысы кызык, бүген мине уйлап утырам иде, яри, менә бүген ичмасам мин иркенләп хоккейны карыйм, ул сәгать ничәдә әле? Э, икенче яртыда. Икенче яртыда булырга тиеш. Акбарс Новосибирск шәһәрендә шул Сибирь командасы белән уйный, очраша. Инде ул бишме, кемдер биш ди, мин уйладым, дүрт тапкыр отылды, безнекеләре җиңелде. Соңыдан бер тапкыр, ике тапкыр ни барсы безләр җиңделәр. Берсе Нефтехимикны җиңдеме, берсе тагы кемне җиңде дә. Шуннан соң инде без өметләнгән ик, Ак Барс тагы җиңеп чыгыр дип, кызганычка каршы, ике тапкырмы ул җиңелде. Ә инде бүген менә мин иркенләп икенче яртыда Новосибирск шәһәрендә уйныйлар. Бездә икенче ярты, аларда инде э, бәлки алтынчы яртыдыр. Көтеп алдым мин аны. Телевизорны ачтым да, тик кара башлаган, карый башлаган идем. Гимнны уйнадылар да, тотындылар хоккей уйнарга. Шул ук телефон шалтыратып ята, дустым шалтырата. Менә күрше шәһәрдә, Түбән Камада имеш, э, берничә кеше җыйнала имеш, шул теге татар теле торгызу, шундый проблемаларга багышланган очрашу. Мин аны уйладым да, мин әйтәм, көне дә килгән, э, вакыты да, э, мәсәлән, ул булса кич белән хоккей, мин анда көндез барып кайтыр идем. Әйе. Ә монда кызык шунсы, ул шул көнгә дә килгән, шул сәгатькә хәтта килгән, шул сәгатькә килеп тора, мин әйтәм. Шуны карамастан мин барыбер карыйм. Әле бик шатлыклы бер әйтәсем килә сезгә. Яңалыкмы? ТНВ планета дигән, анда тырышалар татар телендә алып барырга нәрсә дип әйтелә, комментарийларны. Элек булды бер вакыт, мин аны азрак төшереп алдым да куйдым татар телендә. Халыкка бик ошады. Менә кемдер ачуланыр, зак сөйли, зак сөйли. Җәмәгать, э, әгәр дә кем кто платит, тот музыку заказывает. Шун кебек э, кемгә ошамый, әнә ясагыз да донатлар кыскасын безгә төшереп куегыз ди. Шунда мин сезгә менә заказ заказыгыз буенча тотам да инде кыска гына шул матурлап сөйлим дә куям. А болай бер кешедән бер тиен керми, әле миңа бәйләнеп яталар кайсы вакытта. Теләмәсәң карама, мин менә мин ошамый бер нәрсә. Я анекдот, я нәрсә. Әй, кызыгы юк дим дә китәм. Юк, менә килеп кадалып, әле бүген бер видео ничек шатланганнар, кеше беренче лайк куйган, ә берсе сүгенеп, татарча сүгенеп, имеш татар кешесе дип, нәрсә дип сүгенеп, әле урысның өч хәрефтән тора бит сүгенү. Шуны имеш язып, э, нәрсә э, шул татарча сөйләгәнне яратмаганмы? Ул инде уйлап торам, бер провокатор мәллә татар кешесе. Нинди син татар кешесе, әгәр дә син инде шундый үз телеңдәге кеше тырыша, бушлай э, нәрсә дип әйтәләр, энтузиаст. Нәрсә булса да якларга кирәк. Кешеләр бик э, лайк куйган. Аны да игътибар итергә кирәк. Менә шуны әйтәсе килә. Татар телендә булды. Мин аны төшереп алдым да куйдым. Шуннан соң тагы булды бер мизгел. Ә, төшердем инде кыскасын. Ә инде хәзер шатландым, ишеткәч, шул менә ТНВ планетада татар телендә комментарий алып баралар икән. Бездә менә ТНВ Татарстан дигән, Татарстан буенча ТНВ планетада шул хоккейны күрсәтәләр икән. Э, нәрсәгә мин шул хакта сөйлим? Ә нәрсәгә? Бер яктан әйттем инде, шатландыра торган хәбәр, икенче яктан безнең халкыбыз ваемсыз шул хоккейга да. Теге урыс әйтә, извечный ди. Шуның кебек извечный шул теге бер җөмлә Акча китерәме, татар шуңа күрә акча китермәгән күрә карамыйлар да, исе китми. Бүтән милләт кешеләре әле безнең күршедә бар э, җөмһүриятләр, аларның э, әгәр дә хоккейчылар булса, алар инде ничектер ниндидер тату, дружный дип урысча әйтәләр. Алар карар иде. Менә мин шуны игътибар иттем. Татар синема интернешнл булгач, халыкара Мин алар телендә дә җырларны шул Сабантуйда башкарганын язып алдым. Тагы нәрсә карасам, бик күп кеше карый. Алар бер-берсен шул хуплап тора. Шуннан соң инде безнең хоккей, мәсәлән, э, уйныйбыз, уйныйлар безнең. Менә кеше артыннан килә. Шуңа күрә мин әзрәк инде тагы саташа башладым. Вот, вот дим инде хәзер. Алар урысча сөйләшкәч. Э, без ничек сүз табырга менә? Шул теге Сөйләдем бит ачуланып, донат, донат. Мин аны тик теләнмим дә, таләп тә итмим. Әгәр дә кемдер тели, мин аны кыска, матур, акыллы гына бирсен дип, экстракт дип әйтәләр, шул кебек. Анда мин инде кәгазьгә язып, үземнең фикерләремне шулай шуның белән таныштырам. Менә монда машина килә. Таныштырам. Ә хәзер әле менә ашыкмыйча сөйлим. Хәзер нәрсә әйтәсе килә? Хупламыйбыз без тулысынча. Күп татар карамый, исе дә китми. Әле мин 90 ничәнче елны, 91 елнымы, кайда булды әле? Туган якка кайтып киттем Татарстаннан. Шунда район үзәге Төстүбә, ягъни Солилецк урысча, базарда очраттым да. Менә Татарстан мөстәкыйльлекне игълан иткән дип шатланып, күршедә безнең авылдан үскән бер малайга әйтсәм, ул шундый ваемсыз калды, ә нигә кирәк ул миңа ди. Менә шул кебек күбесе безнең халык, ә нигә кирәк ул миңа хоккей ди. Ә ул безнең җөмһүриятебезнең абруен күтәрә. Әйтегез тагы шундый кешеләргә мөрәҗәгать итәсең. Әйтегез, менә БРИКС узды Казанда, безгә не кирәк? Шунысы кирәк. Чит илгә барасың, сине чүп-чар димиләр, а, Казанмы дип. Әле мин ничәнче ел элек китеп бардым, шунда Испаниядән килгән бер ханым урысча, саф урыс телендә сөйләшә, миңа әйтә, Бездә кризис ди Испаниядә. Ә сездә ди рәхәт монда ди. Мин анда инде әйттем инде бераз, мин әйтәм, телебез кызганычка каршы шундый катлаулы шартларда яши, шулай шулай. Ә ул инде күтнә дәлмәде, анарга кирәкми инде ул. Кешенең кайгысы беркайчан да бүтән кешегә кагылмый инде ул. Шуны әйттем инде, мин әйтәм, телебез киң күләмдә куллана башласалар, шунда шатланыш булыр иде. Ә хәзер мин әйтәм, матди яктан ул тормыш кешенең яхшы якка үзгәргән генә, мин әйтәм, бер ягыннан яхшы, ә икенче ягыннан нәрсәсенә шатланырга монда, мин әйтәм. Халык телен онытып бара, туган теле белән кулланмый туган телен, шулай дип шундый фикерләр борчыгач, бераз бер-ике сүз әйтеп куйдым анарга. Шул безнең кешеләр сокланырга тиеш, горурланырга тиеш. Менә хәзер хоккейчылар ничә команда шул Петербургта кара, кайда кара, татар исемле, татар фамилияләре хоккейчылар уйнап йөриләр, егетләр. Ул безнең халык аны карамастан кызы исе китми. Уйный, уйный, нәрсә алар. Акча китерми бит, шул караганда. Шуңа күрә алар кызыксынмый, карамый да. Ә минемчә, ул уйнаганнары безне, абруебызны күтәрә. Күңел күтәрә. Хәзер кеше тик я сыра, я аракы, я шәраб эчеп, шуның белән коньяк эчеп, шуның белән күңел ачасы килә. Ә дөрестән дөресе ул хоккей карап, хоккей белән чирләргә кирәк. Кич белән эчкән хәмер эчемлекләрнең иртә белән шуның белән баш авыру, авыру белән авырмаска кирәк, ә шул хоккей белән авырырга кирәк, җәмәгать. Чөнки безнең алар ничек дисәң, тырыша алар, игътибары күп булса, алар бер ягыннан тәртипне дә көчәйтә башлый. Ул менә мин, мәсәлән, әйтәм, тырышып видео төшерәм, кайсы вакытта төбенә хәтле китеп, мәгънә, тирән мәгънәле. Ә халык ваемсыз, ул вакытта әле вакыты дөрес куймыйм аны, нәрсәме, теге нәрсә агымга эләкми, нәрсә дип әйтәләр аны, урысча инде, стриммы, шунда эләкми дә ул кеше карамый. Әй, не, не кирәк ул дип, күңел өчен алам да, шәләй-вәләй төшереп куям, аны күп кеше карый, шунда берсе зарлана башлый. Ник син аны җавапсызлык белән ясадың? Чөнки халык карамый. Шуның кебек мин дә менә әйтәсе килә. Ул безнең хоккейчылар нихәтле акча түлә, бүтән җирдә тагы бер җирдә күбрәк түлиме, тагы нәрсәме? Алар әгәр дә халкыбыз алар белән кызыксынып, гел шулар турыннан сөйләсә, язса, күрсәтсә, бөтен җирдә нитсә, яңгырап торса, шунда алар җаваплылыкны сизеп, ничектер аларның күңелләренә, йөрәкләренәме, кайда миләренә сеңери шундый фикер кирәк. Менә халык Татарстанда татарлар бик кызыксыналар, бездән таләп итеп торалар. Көтеп торалар, без җиңү дип, шуңа күрә. Алар карый да, кеше аз карый. Шул каттан Новосибирскны карадым. 14 меңме ди, шунда хоккейның стадионында 14 мең кеше ди. Ә бездә әле ничә ел бер 5 мең име урыны, хәзер белмим ничә. Әллә шул хат, һаман шул 5 мең, әллә бер 7 меңме, белмим, Казанда күпме. Әле Казахстанны күрсәтәләр, алар инде безнекеләр хоккей барып уйнаса, аларның трибуналары буш. Чөнки хоккейчылар юньләп уйнамый. Алар кемдер иренә, кемдер ваемсыз уенга. Ә халык килми, халык килмәгәч, әнә әйтәләр бит ул теге болельщики это седьмой игрок диләрме? Шул хоккейда, мәсәлән, шуңа күрә шул теге болельщиклар килеп утырса, күңеле була. Алар инде әйтәләр бит, разделенная радость увеличится вдвое дип урысча әйтәләр инде, шатлыклы берәү уртаклашса, ул ике өлешкә үсеп китә. Шуңа күрә алар бер гол ясаса, шатланып китә. Әнә теге бүген теге узган вакытта Чиләбедә уйнаганнар иде, икене керткәннәр иде, соңыннан бирешә башладылар. Икенче периодта икәүне ике гол ясадылар да, шуннан соң теге Чиләбенең хоккейчылары безгә икене ясады. Шуннан соң безнеке сүнде күңеле, ничектер сүрелде дә, ахырында җиңелделәр. Ә менә Сибирьдә бүген Новосибирскта уйнаганда икене ясадылар, шуннан соң тегеләр бер голны керттеләр. Шуннан соң безнекеләр тагы карасам, ахырында 6 да 3 булды. Әле шул инде тамамлап әйтәсе килә, бу дустымны очратсам әйтәм, менә дөрес иткән мин бармаган бер кая да. Шул тап шул сәгатьләрдә әллә кая барып күрше шәһәргә анда имеш очрашуда катнашырга кирәк, тегеләй болай, ә мин монда ничә көн көтеп утырдым шул хоккейны. Менә көтеп алган нәрсә, шунда очратсам әйтәсе килә. 6 гол ясадылар, ансын 9 ясадылар, ансы 6 Татарстан ясады. Анарга юк, ул үзе безнең милләтнең бер ягыннан нәрсә дип әйтәләр инде, варисымы, патриоты булса да, шуны карамастан хоккейга исе китми. Футболны карый. Шуңа күрә бәлки кызы да футбол уйнап йөридер әле барып. Шул шуның белән тамамласым килә. Чөнки инде болай күп сөйләдем. Төп мәгънәсе, төп сүзләрем шул. Җәмәгать безнең Ак Барс дип атаган татарча ничә ел дәверендә инде ничә тапкыр ул әле 3 ел урысча әйтмешли подряд ди алыр иде. Ә ул кубокны әгәр дә 3 ел подряд алса, ул кубокны юкка итерләр иде. Әле футболда шулай. Анда яңа исем табырга кирәк. Ә инде ничә исем яңа Гагарин бу кубогы дигәч инде икенчене бәлки уңайсыз булыр анарга. Шунарга күрә алар инде әйткән бирмәделәр. Мин анда аңладым инде, күрдем менә теге бер спор нәрсә инде бәхәсле мизгелләр аны гел күрсәтәләр, ә бу юлы мин карап тордым, 3-нче кубок алырга әле бер монда бер җөмһүриятнең командасына уйнаганда хаттан күрсәтмәделәр, шундый урысча әйтмешли спорный момент безгә күрсәтмәделәр. Мин инде аңладым инде ул кеше миңа шул аңлаттырды күбесенчә. Әгәр дә без шунда отсак ди, ул кубокны безгә биреләр ие, урысча әйтмешли на вечное хранение яңа бер кубок уйлап чыгарырга кирәк. Ә бу Гагарин имеш апрельдә, шуңа күрә. Ә без шуңа карамастан 3 тапкыр иң күп бездә Татарстан, иң күп Ак Барс 3 тапкыр кубок алган. Калганнары кайсылары 2, 2, 2, 1, кайсылары бер тапкыр да юк әле. Без аны белән шатланырга тиеш, горурланырга тиеш. Ә безнең кызганычка каршы күп халкыбыз әле бик ваемсыз, кызыксынмый. Бу инде шатландырмый инде безне. Урысча оста әйтерим, совершенно не способствует новым победам Ак Барса дип. Исән сау йөрегез.